Хайырлы кеш, эфирда яңалыклар тапшыруы сезнең белән Рузил Мингалимов. Алга таба бүгенге төп темалар хакында. Шүпрәле яшьләре Татарстан халкын активрак һәм бердәм булырга өнди. Шәһәрдәшләр бу тәкъдимне хупларга әзерме? Яшьләр белән Гүзәл Шихапова очрашты. Бүген кояш тотылды, аны шәһәрдәшләр дә күзәтте. Тулырак Айгөл Юнусова сюжетында. Очередьтә торасың. Карыйсың, берсе тәгәрә бүлгән, икенчесе тәгәрә бүлгән. Ачлык хисе мәңге хәтерендә. Ленинград блокадасын кичергән Миңзифа Фахриева хатирәләре белән ортаклашты. Ял көннәрен ничек итеп күңелле һәм файдалы үткәрергә хәбәрчебез белеште. Шүпрәле яшьләре Татарстан халкын активрак булырга өнди. Бу хакта президент Рөстәм Миңнеханов та 4 март көнне Казан шәһәре Думасы утырышында белдерде. Моңа җавап итеп район яшьләре җыелыш үткәрде. Бирде алар республика халкына мөрәҗәгать белән чыкты. Яшьләр фикеренчә бары тик бергә булган очракта гына максатларга ирешергә мөмкин. ВКонтакте социаль челтәрендә Дрожаное мы вместе исемле төркемдә булдырдылар. Шүпрәлеләрнең мөрәҗәгатен хуплаучы һәркемдә язмасына үз имзасын куя ала. Ә менә Чаллы яшьләре бу тәкъдимне хуплыймы? Хәбәрчебез ачыклады. Шүпрәле районы яшьләре республика өчен җиңел булмаган елларда бердәмлекне саклап калу ягында. Алар фикеренчә яшьләр өчен төрле өлкәләрдә дә зур мөмкинлекләр бар. Только собравшись в один кулак, Бергә берләшеп кенә без билгеле бер нәтиҗәләргә ирешә алабыз. Рөстәм Нургалиевич тынычлык һәм тигезлектә яшәр өчен берләшергә чакырды. Бу республикада тотрыклыкны саклап калу өчен кирәк. Без дә Шүпрәле яшьләре үз мисалыбызда моның мөһимлеген аңлатырга булдык. Торжановского района. Җыелыш азагында Шүпрәле яшьләре язма мөрәҗәгатькә кул куйды. Чаллылар да бу агымга кушылды. Дөрес, җыелышны көтеп тормадылар. Шәһәр яшьләренең бердәмлектә безнең көч исемле проекты республика грантына ия булды. Инде апрель аенда ук бу проект өстендә эшли башлаячаклар. Всей молодежи города силами работающей. Эшләүче яшьләр ярдәмендә барлык шәһәр яшьләрен бу проектка чакырабыз. Аның кысаларында без шәһәрдәшләргә республикада яшәүче милләтләр хакында сөйләячәкбез. Бүгенге катлаулы чорда республикада яшь эшмәкәрләр өчен төрле социаль программалар эшләп килә. Үз эшен ачырга теләүчеләр лизинг грант, социаль һәм инновацион грантларга өметләнә ала. Россия күләмендә уздырыла торган бәйгеләрдә дә актив катнашалар. Проблемаларны хәл итү юлларын да күпләр нәкъ менә берләшүдә күрә. Я понял то, что Мин оешмалар берләшкәч кенә зуррак максатларга ирешәчәк икәнлекләрен аңладым. Аеруча икътисади кризис вакытында декабрь аенда төзүчеләр ассоциациясын булдырдым. Аңа республиканың 10ннан артык оешмасы берләште. Шәһәр яшьләре сәламәтлекне саклау, балалар ялын уздыру, интернет-технологиялар өлкәсендә дә төрле проектлар тәкъдим итә. Киләчәктә аларны шәһәр күләмендә генә түгел, республика дәрәҗәсендә дә тормышка ашырырга телиләр. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Проблемалар хакында уртага салып сөйләштеләр. Сәүдә сәнәгать палатасында Чаллы эшмәкәрләре белән Татарстан икътисад министры Артем Здунов очрашты. Эшмәкәрләр нәрсә борчый? Аларга республика ничек ярдәм итәчәк? Тулырак алдагы сюжетта. Очрашу борчыган сораулардан башланды. Йөк ташу хезмәтен күрсәтү белән шөгыльләнүче эшмәкәрләр яз чорында юллар ябылудан канәгать түгел. И вот начинается. Юллар ябыла башлый да, нәтиҗәдә без дә ябылабыз. Эшебез туктап кала. Шулай булгач, нинди антикризис чаралары турында сүз йөртергә мөмкин биредә. Безнең кредитлар, лизинглар өчә, ипотеканы түли алмыйбыз. Татарстан икътисад министры әлеге мәсьәләне кабаттан карап чыгарга кирәк дип белдерде. Мы оказываем поддержку на покупку. Без техника алырга ярдәм күрсәтәбез, ә йөк ташучылар читтә кала. Бу очракта алар КАМАЗ өчен яхшы терәк булырлар иде. Автогигант заказлар белән тәэмин итүгә мохтаҗ. Эшмәкәрләрне шулай ук банклар белән хезмәттәшлек мәсьәләсе дә борчый. Әйтүләренчә, КАМАЗ белән эшләүче оешмаларга кредитлар бирүдән туктаганнар. Банкларга килгәндә, безнең программа буенча эшмәкәрләргә ярдәм итәргә тырышачакбыз. Барлык эшкуарларны да исемлеккә кертү өчен финанслар җитмәячәк әлбәттә. Гарантия фонды хисабына программаны бераз үзгәртәчәкбез. Процентка йогынты ясарга тырышырбыз. Очрашуда эшмәкәрләр тәкъдим белән дә чыкты. Ярчалыда аерым икътисади зона булдырырга кирәк дип белдерделәр. Фәридә Сабирҗанова, Руслан Ахунов, яңалыклар. Кояш ниһаять тотылды. Әлеге гаҗәеп күренешне Европада, Төньяк Көнчыгыш Азия һәм Төньяк Африкада күзәттеләр. Галимнәр фикеренчә, кояш тотылуны янә бары тик 20 елдан соң гына күреп булачак. Пушкин исемендәге 78-нче лицейның астрономия түгәрәгенә йөрүчеләр әлеге күренешкә ныклап әзерләнгән. Тулырак алдагы сюжетта. Астрономия түгәрәгенә йөргүчеләр генә түгел, иң кечкенә укучылар да әлеге күренешнең шаһиты булырга теләде. Лицей коридорындагы тәрәзә янына башлангыч сыйныф укучылары җыелды.
Кояш тутулуын карауы бик шады, бигрәк тә күләүкә карасаң, кояш бик яхшы күренә. Мне очень понравилось. Моңа кадәр кояш тутулуын күргәнем булмады, шуңа күрә миңа шады. Моның турыда күптәннән хыялланган идем. Сам это стекло не готовил. Пыяланы үзем сөремләмәдем, әмма моны эшләп карыйсым килә. Авыр түгел, битне үсемлек маена чумдырырга, аннары аны яндырырга кирәк. Моннан соң сыйыклыктан пыялага түгәсең дә, бар да әзер. Билгеләнгән вакытка өлкән сыйныф укучылары урамга агылды. Кояшка карау өчен сөремләнгән пыялаларны алдан әзерләп куйганнар. Сирәк табигать күренешен үзем дә күзәтергә булдым. Кояш тутылуын күрү өчен менә шушы күзлек кулланачакмын. Аны ясау бик җиңел, бары тик катыргы кагаз һәм фотопленка кирәк. Кояшның тутылган чагын 2 сәгать дәвамында күзәтергә мөмкин иде. Шәһәрдәшләр кояшның бөтенләй түгел 60% каплануын күзәтә алды. Соңгы тапкыр әлеге күренеш 2006 елда булды. Кояшның тутылуын мин әнидән генә белдем. Карадым үзенең матур очкилардан. Бик матур. Кояш тутылу күренешен бүген күзәтә алмаучылар өчен әзерләдергә вакыт бар әле. Чираттагы кояш тутылу 2033 елда булачак. Ойгөл Яносова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Иртәгә шәһәрдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре узачак. Биредә фермерлар җитештерген азык-төлекне арзан бәягә сатып алырга мөмкин. Ярминкәләр Сарман трактында һәм Галиәскәр Камал бульварында иртәнге 8-дән көндезге 3-кә кадәр эшләячәк. Ә хәзергә реклама бүленәбез, безнең телеканалда калыгыз. Очередьтә торасың. Карыйсың, берсе тәгәрәп үлгән, икенчесе тәгәрәп үлгән. Ачлык хисе мәңге хәтерендә. Ленинград блокадасын кичергән Миңзифа Фахриева хатирәләре белән уртаклашты. Ял көннәрен ничек итеп күңелле һәм файдалы үткәрергә хәбәрчебез белеште. Концертлар күп. Кайсысына барырга? Кемне тыңларга? Күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сарасадык исемендәге концертлар залында. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Однажды к принцессе пришла фея. Мама, а где моя фея? При первых признаках простуды воспользуйтесь аппаратом «Фея» Елатомского приборного завода. Наша фея такая добрая. Внимание! Приобретайте фею по выгодным ценам до 31 марта в аптеках Милфарм и Ихлас. Абдülfet Sakın 2, 3, 4 aprel Yorşallı, 6 aprel Түбән Кама. Телерадиокомпания «Челны ТВ», театр моды «Арт Каприз» представляют финал городского конкурса красоты «Супер Леди Шоу 2015». Не пропусти! Уже сейчас голосуй и выбирай «Леди интернет-симпатий» на сайте tvchelny.ru. Яңалыклар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Нибары 50 көн бөек җиңүнең 70 еллыгын билгеләргә бөтен Россия халкы әзерләнә. Әлеге истәлекле датаны ветераннар аеруча дулкынлану хисе белән көтеп ала. Шулда бүген сугышта катнашкан 294 ветеран 3000 артык тыл хезмәтчәне эшли. Яши. Чираттагы сюжетыбыз исә Ленинград блокадасын кичергән Миңзифа Фахриева турында. Миңзифа Фахриевага 85 яшь. Ленинград дошман чолганышында калганда аңа 11 яшь була. Ул вакыйгалар турында Миңзифа апа бик аз хәтерли, әмма үзлексез бомбага тоту, меңләгән үлемнәр, берни белән дә аңлатылмаслык ачлык хисе хәтерендә мәңгегә уелып калган. Очередьтә торасың. Карыйсың, берсе тәгәрәп үлгән, икенчесе тәгәрәп үлгән. Ачлыктан. Вот шул безне әзрәк шул клейс ярдәм итте ахыры. Кисель итеп шул клейны ашый идек. Ничек зыян килмәгән ул белмим. Алла саклагандыр инде күрәсең.
Ленинград блокадасы вакытында Миңзифа кебек яшүсмерләр кулыннан килгәнчә олыларга ярдәм итәргә тырышкан. Алар медсанбатта яралыларны караган, аларның якыннарына хатлар язган. Өйдән өйгә йөреп күршеләрнең исәнме юкмы икәнлекләрен барлый торган булганнар. При бомбежке крышаларга ереп, фугасный снарядларны җыеп, җиргә ташлый иделәр крышадан. Иләр янмасын дип, шулай. Блокада тәмамлану турында 1944 елның 27 январында игълан ителде. Миңзифа Фахриева ул вакытта инде шәһәрдә булмый. Аларны гаиләсе белән Нурлат районына эвакуациялиләр. Соңрак Миңзифаның әнисе ирен каршылар өчен Ленинградка әйләнеп кайтты. Әмма әтиләре әйләнеп кайтмый. Ул сугышта хәбәрсез югала. Фәридә Сабирҗанова, Анастасия Клевцова, Яңалыклар. 26 яшьлек шәһәрдәшебезгә ярдәм кирәк. Алена Ташовага артериаль мальформация дигән диагноз куйганнар. Яшь кызның ярты миендә кан тамырлары оешкан. Баш миенә кислород җитми. Теләсә кайсы вакытта Аленага инсульт булырга мөмкин. Бары тик кичекмәстән ясалган операция гаиләгә киләчәктә дә бәхетле булырга ярдәм итәчәк. Ташевлар гаиләсенә кайгы көтмәгәндә килә 2 ел элек Аленаның кибеткә барган чагында теле катып кала. Ул моңа зур игътибар бирми, 5 айдан соң әлеге хәл тагын кабатлана. Әмма бу ел инде кызның теле 5 минут дәвамында берни дә сизми. Табибларга мөрәҗәгать итәргә туры килә. Выясняется, что у меня артериально-венозная мальформация. Баш миендә артериаль мальформация булуы ачыкланды. Бу баш миендә кан тамырлары оешкан дигән сүз. Ул бик зур, әлеге диагноз аркасында минем эпилепсия да башланды. Берничә тапкыр төннәрен аңымны югалттым. Шуңа күрә гел дарулар эчеп торам. Артериаль мальформация диагнозын Россиядә дә дәвалыйлар. Мондый авыруларның баш мийләренә кан килмичә шундук веналарга тарала. Бу баш миенә кислород җитмәүгә китерә. Аленаның кан тамырлары оешкан өлеше баш миенең сул як ярым шарын биләп алган. Ул хәтер сөйләм өчен җавап бирә. Россия табиблары мондый операциягә алынырга курка, чөнки пациент үләргә мөмкин. Операция ясамасаң теләсә кайсы вакытта инсульт булуы ихтимал. Нельзя иметь детей. Да, нельзя иметь детей. Это может привести к инсульту. Гаилә башлыгы Ринат интернет шелтәрендә мондый операция ясауда тәҗрибәле булган клиниклар белән элемтәгә керә. Шулай ук социаль шелтәрләрдә акча җыю өчен махсус төркемнәр дә булдырган. Обратились посредством интернета. Интернет аша чит ил клиникаларына мөрәҗәгать иттек. Бурденко клиникасыннан килгән җавап буенча Россиядә мондый операцияны ясарга мөмкинлек юк. Германиягә, Израильгә дә хатлар яздык. Аленага Израильгә барып кайтыр өчен 3 миллион сумга якын акча кирәк. Операцияны танылган нейрорадиолог Шимон Маймон ясарга тиеш. Әлегә Ташевларга гаилә дуслары булыша. Алена үзе авыру булса да банкта эшләвен дәвам итә. Ярдәм итәргә теләүчеләр экраннарда күрсәтелгән номер буенча шалтыратырга яки банк картасына акча күчерергә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Максим Орлов, Яңалыклар. Олимпиада йолдызлары укучылар белән аралашуын дәвам итә. Бүген 60-нчы мәктәп укучылары белән очрашуга йөзү буенча көмеш медаль призеры Ирек Зиннуров килде. 6-нчы сыйныф укучыларына барысы да кызык. Спортчының шәхси тормышы да Олимпиадада катнашкан мизгелләрдә. Мин бүген Олимпиада турында бик күп әйбер белдем. Аның тарихы турында ничек, кайчан Олимпиада беренче тапкыр булды, кайда булды. Как бы интересно очень понять, как жил этот человек, какой он на самом деле, а вот не по телевизору, а вот на самом деле какой он. Мне кажется, да, очень нужны, чтобы подвинуть их, направить их заниматься спортом. Просто так они не пойдут заниматься спортом. Тыгыз эш атнасыннан соң ниһаять көтеп алынган яллар якынлаша. Аларны кичкенәләр һәм өлкәннәр өчен дә ничек күңелле итеп үткәрергә? Алдагы сюжетыбыздан белерсез. Шәһәр тарихы һәм туган якны өйрәнү музеенда тропик илләр күбәләкләре, алар өчен барлык шартларда тудырылган. Төрле төсле тукымалар, баллы ризыклар, кирәкле дымлылык һәм температура. Кайбер күбәләкләр хәтта кунаклар күз алдында ук дөньяга килә. Күбәләкләр саны 150-гә якын. Кунакларга бөҗәкләрне сыйпарга, ашатырга, алар белән фотога төшәргә рөхсәт ителә. Экология музеенда диңгездә сәяхәт итәргә чакыралар. Диңгез төбе байлыклары күргәзмәсендә мәрҗәннәр, әкәм-төкәмнәр һәм тагын 600-гә якын экспонат. Экскурсия вакытында кызыклы хәлләр турында да сөйлиләр. Мин белдем, шундый бар моллюсклар, алай 240 тонн суны чистарта алалар. Бу диңгез кабырчыкларын без Кара диңгездән, Урта диңгездән, Таиландтан, Турциядан, төрле илләрдән алып кайттык. Бүгенге көндә бу коллекция 1200 экспонат тупладык.
Иртеге халыкара Күршәк театры артисты көне. Бу көнне Шаллы Күршәк театрында 2 спектакль уйналачак. Эммануэл Шмидтның «Оскар и розовые дамы» әсәре балалар өчен генә түгел, әти-әниләргә дә тәкъдим ителә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, яңалыклар. Бірінші тапқыр Шол ТВ телекомпаниясының туры эфирында тамашачыларның сұрауларына Башқарма комитет жетекшісі Наил Магдиев жауап берешек. Шәһәр жетекшісі белән әңгәмә 25 мартта 18 сәгать 50 минутта ачыктан-ачык сөйләшү, откровенный диалог тапшыруында узачак. Сұрауларны 56-34-00 телефонын номер аша бирергә мөмкин. Яз гүзәл затлар өчен матурлык чоры. Бу айдан Шол ТВ Афродита матурлык салонына сертификатлар уйната. Анысы өчен яңалыклар тапшыруын башыннан ахырына кадәр игътибар белән карарга кирәк. Бәйге шартлары белән безнең tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте рәсми төркемендә таныша аласыз. Кешене кием бизи. Дизайнер Ольга Пудакова күлмәк кизүендәге бизәкләрнең тарихын өйрәнә. Артист Гөлүсә Гайнетдинова башкарган рольләре белән горурланса, рәссам Рауза Иванова Латыпова үз эшләрен сәхнәдә күрергә күнеккән. Булар турында тулырак алтын мирас тапшыруында карый аласыз. Ул яңалыклар чыгарылышыннан соң эфирга чыга. Әмин Рузилнең белән саубулашам. Киләсе очрашуга кадәр.